شرطة حديث عن طاووس عن طاووس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على منبر. Таус деген сахабадан хабар етілі, Аллахның илшісі минбарда, басқан вақытта минбарда тұрып шынды сөйлер айты. Иннама яхди иля ахсанил ахлақ. Иннама яхди иля ахсанил ахлақи. Аллаху. Ва иннама ясрифу мин асуаиха хуа. Яғни, дүріслікті ең көркем қылықларға бары Аллах қына алып бара. Һәм дөреслекте нашар хылыклардан бары ул гына саклый дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу хадистә күрәбез, күркәм хылык ул Аллаһның нигъмәте. Ягъни әгәр кеше күркәм хылыкка ия икән, бу аңа бар тик Аллаһның нигъмәте. Аллаһ аңа биргән. Туры юлдан бару, я инде адашу ул Аллаһтан. Аллаһ кемне тели үзенең рәхмәте белән туры юлга бастыра. Үзенең рәхмәте һәм бийек нигъмәте белән туры юлга бастыра. Һәм кемне тели Аллаһ үзенең хикмәте, гаделлеге белән адаштыра. Һәм ул Раббыбыз иң гадел, рәхим, шәфкать иясе, хикмәт иясе, гаделлек иясе. Әлбәттә, әгәр кеше туры юлга, күркәм хылыкка омтыла икән, Аллаһ бу кешене бер шиксез туры юлга бастырачак. Әгәр кеше күркәм хылыкка омтыла икән, Аллаһ аңа күркәм хылыкны бирәчәк. Инде инде кеше гөнаһка ашыга икән, гөнаһлар эши икән, үзе теләп Аллаһның юлыннан тайпыла икән, Аллаһ бу кешене адаштырачак. Әлбәттә, Аллаһ адаштырачак дигәндә әйтмибез, Аллаһ аны адаштырачакның мәгънәсе, димәк, Аллаһ аны калдырачак. Аллаһ бу кешене калдырачак үзенең хидаятеннән. Чөнки кемне Аллаһ туры юлга бастырды, ягъни кем бүген туры юлдан бара икән, әйткәнемчә, күркәм хылык икән, бу бар тик Аллаһның нигъмәте икән. Аллаһ сине туры юлга бастырды. Бу синең үзең өчен түгел, Аллаһ сиңа бу нигъмәтне бирде. Һәм инде кемдә булса адашты икән, димәк, Аллаһ бу кешене үзенең хидаятеннән, үзенең химаятеннән калдырды. Шуңа күрә, әгәр кешегә күркәм хылык бирелде икән, бу кеше ике дөнья бәхетенә дә ирешәк. Чөнки бүген алда хадистә әйттек, күркәм хылык ул бөтен игелекне үз эченә ала. Һәм инде әгәр сиңа бүген күркәм хылык бирелде икән, берәр кешегә күркәм хылык бирелде икән, мондый кеше иншаллаһ ике дөнья бәхетенә дә